Рәшит Уахапов исемендәге фестиваль оешканга апрель айында 20 ел тулды. Ташкентта, Түбән Новгородта, Мәскәүдә юбилей белән бәйле концерт тамашалар уздырылган иде. Рифат Фәттахов фонд эшчәнлеген, шул исәптән фестиваль белән бәйле чараларны даими рәвештә яктыртучы журналистларны җыеп 20 ел эчендә башкарылган эшләргә хисап тотты. Рәсми булмаган шартларда узган очрашуда җыр фестиваленең гомумән Уахапов фондының татар милли сәнгатен үстерүдәге үзенчәлекле проектларының әһәмияте ассызыкланды. Әйтергә җиңел 20 ел үтелгән икән. Бу 20 ел эчендә безнең фестиваль дөньяның Россиянең 51 төбәгендә булган, дөньяның 15 илендә. Шул 20 ел эчендә без 11 тапкыр яшь башкаручылар конкурс үткәргәнбез. 200-гә якын лауреат чыккан һәм 2000-гә якын концерт куелган. Менә журналистларны чакырып, без аларга бер рәхмәт әйтергә булдык. Чөнки безнең фестиваль, безнең чараларыбыз, алар бар да инде гел шаулый, гел игътибар үзәгендә.